2020 ел ол Татарстан дәүләтчелеге елы иде, ягъни 100 еллык. Шул елны мине Татарстан дәүләтчелеген саклagан өчен Бахитов мәхкәмәсе җәзалады. Төгәлгә әйткәндә, мин иштаган хәтта көндә янәсе темасына тугы килмәгән мәсьәләләр күтәрелгән кемнеңдер чыгышларында. Дәүләтчелек дигән темага килми, тел дигән темага килми, әмма ләкин хәтта көндә бит инде хәтта көне дип кычкырып торып булмый 2 сәгать. Ниндидер темалар күтәрергә кирәк. Әлбәттә, иң беренче дәүләтчелек теле күтәрелә хәтта көндә. Хәтта көнен оныттырырга телиләр. Татарлар унутсыннар, үзләренең дәүләтен булган, дәүләт телләре булган, татарлар унутырга тиеш. Һәм урысларга әйләнергә тиеш. Шундый максат дәүләтнең. Бар милләтчеләр дә алар кире татарлар, кире татарлар алар бирешмиләр бу мәсьәлә. Белмим, бернинди ярдәм нинди. Мин чакырмын, 2 кеше килеп, аңадагын сәгать язып булса, әлбәттә кешеләрне чакырмын. Вот у него 60 часов, ему надо отработать здесь. Вот в 60 часов он отработает, и я ему сделаю табель, он отнести должен, откуда его направили, судебным исполнителем. Ладно, Бекзурахат. Все, молодец, молодец. Я знаю, что ты хорошо работаешь.